86 hadis. عن الحسين بن علي مرفوعا علي بن طالب الله حسين خبرت إن الله يحب معالي الأمور وأشرافها. Allah'ın içi saytken шындыкта Аллах зур булган, дәрәҗәле булган, пашутлы булган гамәлләрне ярата. Ва якраху сафсафаха. Һәм Аллах пустяк булышы, ягъни файдасыз, кирәкмәс гамәлләрне яратмый, күрә алмый. Бу хадистә бөек пашутлы булган эшкә омтылу. Мөселман кешесе гомумән ул гел яхшы гамәлгә, файдалы гамәлгә, бу дөньяда да, ахиратта да файда китерүче гамәлгә ашкынырга тиеш. Чөнки мөселманның вакыты юк. Бу дөнья бик кыска. Бу дөнья бер мизгел генә, безнең вакытыбыз юк. Шуңа күрә без һәр мизгелдә шушы яхшы гамәлләр капчыгыбызны тутырырга ашкынырга тиешбез. Кызганычка каршы күп кеше бүген гомерен, шушы Аллах биргән гомерне, сынауны юк барга уздыра. Ниндидер сериаллар карый телевизорда, ниндидер музыка тыңлый, ниндидер мәзәкләр тыңлый. Моның бер файдасы юк. Бу гамәл ахиратта да, дөньяда да бер файда китерми. Кыямәт көнендә Аллах субханаху ва тааля кешедән хәтта ул шушы бушка уздырган вакыты өчен сораячак. Чөнки сиңа Аллах вакыт бирде. Аллах сиңа сәламәтлек бирде. Шушы вакытны аңа гыйбадәттә уздырсын өчен. Без бу вакытны юк барга уздырабыз. Баракаллаху. Шуңа күрә мөселман, мөэмин кеше гел улы булган, зур булган, пашутлы булган гамәлләргә ашкынырга тиеш. Аңа бу дөньяда да, ахиратта да файда китерүче. Дәвам итә.